Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачыларыбыз! Эфирда Данлы Майдан тапшыруы. Бүген безнең тапшыруыбызның кунагы Фатих Сәүбән улы Сибгатуллин, Россия Федерациясенең Дәүләт Думасы депутаты. Хәерле кичләр! Хәерле кич! Фатих Сәүбәнович, менә тарихын белмәгәннең киләчәге юк диләр. Сез дә киләчәгегезне яхшы беләсез һәм шул ук вакытка үткәнегезне дә барлап торасыз. Менә ниндидер кызыклы истәлекләр дә бар әле сезнең тормышыгызда. Бар. Истәлекләр күп инде. Менә бер шушының, значит, кызыклысы. Хәзер инде институт бетердем, нидә эшлим, Бишня совхозында Зеленодольскийда бик әйбәт кенә замдиректор совхозы булып эшлим инде бер елдан соң башта ветврач булып эшләдем дә. Кайттым авылга. Әби инде хәзер олайды. Бу башлады сүз. Улым ди, мин күрә алмам инде ди. Мин әйтәм, әби нәрсәне? Син күрерсең әле ди бу. Монда әни дә бар, өчәү сөйләшәбез. Менә ди, безнең ди, талап ди, колхоз оештырдылар да ди, исеме Тилман колхозы булды ди, Апазда ди. Шуннан банкротка чыкты да ди, 58 елда, значит, менә ди, совхоз ясадылар ди. Улым бусы да таралачак ди. Әнинең колхозны, совхозны таратасы килми. Әни бу әйбергә каршы. Бу әйтә, әнигә Фәриха, бездән талап җыелган мал ул дәүләткә бәхет китермәячәк. Тарала булып карап торырсың ди. Көт ди. Мин ди, хәзер күрә алмам инде ди. Шуннан бер елдан соң үлде инде. Бер елда булмагандыр. Партиягә кер ди. Ансы кирәк була ди. Менә сиңа 92 яшьлек әби. Сезнең дәү әниегез, әбиегез дип әйтик инде, шулай укымышлы кеше булган инде, тормышны күргән, тәҗрибә. Әйе, бу әтинең анасы. Заманында андый сүзләр өчен кешеләрне инде лагерьларга җибәрә торган булганнар. Менә хәзер күз алдына китер, әйе бит. Шундый кызык-кызык әйберләр булгалады инде ул ничә. Фатих Сабанович, китапларыгыз, Аллага шөкер, бик күп чыгып тора. Фән һәм нәшрият эше турында бер-ике сүз сөйләп китегез. Яхшы, монда, значит, вот, ничек дип әйтим инде. Мин инде гел укыдым, белемне арттырырга тырыштым. Өч институт бетердем бит инде. Аның берсе инде мин атлар бик яратканга, значит, безнең бит инде чабыш ат тоткан булганнар инде. И Аллага шөкер, үземнең ат заводы да булды даже. Ветеринарийга укыдым бит инде. И ул вакытта бик әйбәт вузы инде ул. Анда керергә дә бик асат кына түгел иде, дөресен әйтим. Аннары инде ул теге авылда, теге мал-туарга, мазарга, э, теге ветеринар работник инде ул бик кирәкле кеше бит инде. Шәһәрдә дә, этенә дә, мәчетенә дә кирәк инде ул дөресен генә әйткәндә. Райкомның икенче секретаре вакытында әйттеләр инде Балтачта. Сиңа, значит, югары партия мәктәбен бетерергә кирәк дип. Шуннан, значит, Саратовта мин югары партия мәктәбен бетердем. Ул заочно 3 ел. И бик күп әйбер бирә ул мәктәп. Бик күп бирде ул. Аны Марат Готович та бетерде, аны Фәрит Хайруллович белән бергә бетердек без кызыл диплом белән. Анда хәтта чыгыш ясарга да өч яклы көзгегә басып торып, значит, вот анда публичное мастерство, публичное выступление дигән әйберләр дә бар иде. Бүгенге көндә нишләп юк соң андый әйберләр, Фатих Сәүбанович? Ул бик кирәк. Юк, ул безнең, значит, вот наданлыктан. Без бүген акчага табындык та, только акча гына дибез. Бөтен нәрсәне дә акча гына кайтарып калдырып булмый бит. Ул акчага, значит, 1% кеше бай булырга мөмкин. Бик үтә китсә 3-5% булырга, аннан арта алмый ул. Ә калганы белән җитәкчелек итәргә кирәк бит аны. Алар бит, значит, тоже тырышып кеше булырга тиешләр. Менә шундый мөмкинлек тудырырга кирәк безгә. Бер заман э, китте бит инде экономика. Минем белемем берсе, значит, авыл хуҗалыгы, значит, ветеринарный, икенчесе, значит, партийный. Бу партиялар кирәк түгел бетте. Хәзер, значит, китте финансово-экономический. Мин МБА дигән, значит, вот МБА дигән факультетын, финансово-экономический институтның бетердем яңадан тоже Норлатта, значит, вот эшләгәндә. Монда инде экономика, финансы һәм э, и э, открытый, значит, вот защита э, не ясадым мин дипломный эш. Бөтен группа алдында үзебезнең укыган. Вот шулай иттереп, значит, вот менә аны бетердем. Аннан соң инде эшләдем. Аңа кадәр үк инде кандидатскийны, аннан соң докторскийны. Вот, ул, значит, минем бик удачный гына тема минем бик яхшы җитәкчем. Аны татар алай эшләмәс иде миңа. Менә моны чуваш Никитин Иван Николаевич эшләде. Татар берсен берсе яратмый. Бер, значит, вот, әйтик, анда доктор артса, ул инде андары тегенә, значит, вот, ни, начарлык булган кебек. Ә менә, значит, вот, еврейлар язып бирә. Чувашлар берсен берсе һәм безне татарларны да значит, менә шулай итеп күтәреп чыга. Ә татар, менә бу мәсьәләдә без бик начар эшлибез. Бу безнең бик зур ялгышыбыз. Мин бүген академия наук белән дә риза түгел мин бүген. Ә бит создавать итте аны, значит, вот безнең гуманитарий Мансур Хасанович Хасанов. Мин бу сүздән курыкмыйм телевидениедә. Чөнки бу хак. Ә, значит, вот Мазгаров, значит, вот анда китеп барды да, аның урынына килде физик. Нәрсә бирә безнең Татарстанга бүген физика? Нәрсә бирә физиклар? Бүген аграрный отделениедә, авыл хуҗалыгы отделениесендә ике ходящий, значит, вот академик бар. Ә физик отделениесендә 11. Болар 500 меңнән артык, 550 мең, значит, вот алып яталар пенсия академиклары гына. Нишлиләр безнең бу, значит, вот 11 физика отделениесендәге кешеләр? Безнең, значит, академик Магзум, значит, вот җитәкчелегендә. Мин аңа аптырыйм, ул ничек эшләгән ул университет ректоры булып? Менә мин өстерәп барам инде органический продукция дип. Ә органический продукция буенча беләсезме кем куратор? Хоменко. Хоменко. Шәһәрдә туган, шәһәрдә үскән, Казанда. Бетергән, значит, финансово-экономический институтны промышленный отделениесе. Промышленник. Ә бүген органический продукция буенча авыл хуҗалыгының Хоменко, значит, монда, значит, инде деятель. Минем белән сөйләшергә куркалар. Минем менә, значит, вот хәзер органик, значит, Татарстан дигән оешма оештырдым. Монда, значит, вот мин научный руководителе. Хәзер инде, значит, вот менә бу академия наук эшләмәгәч, гуманитарий мәсьәләсендә эшләргә тиеш бит академия наук. Безнең татарның тарихы, тарих институты бит китте моннан. Безнең ул хәзер академия наук түгел, ГБУ. Государственное бюджетное учреждение бу. Менә адәм көлкесе. Безнең монда, значит, вот гуманитарий буенча булырга тиешле бөтен, значит, вот дөресен генә әйткәндә, обычаи, традиция, фольклор, бөтен, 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 бөтен татарның тарихы һәм, значит, вот безнең Поволжьеда яшәгән халыкларның тарихы буенча. Һәм аларның тормышы, көнкүреше, культурасы, музыкасы, искусствосы, бөтенесе. Академия наук, әйдә милли университет ясыйк та татарча, значит, нәрсәдер эшлик дигәне бармы? Ишетелгәне бармы берәр җирдә? Бер әйбер дә юк. Менә булды, значит, вот, фән көне 8 февральдә килгән Мухаммедшин шак катып китте. Академия наук президентының докладыннан соң шак катып китте. Аннары миңа әйтте суыннан. Мансур Хасановичны терелтсәң, нәрсә дип әйтер икән дип. Миннеханов үзенең указы белән Татарстанда учебно-научный центр мирового уровня дип атала торган оешма оештырды. Моның җитәкчесе Яруллин Рафинат Саматович. Бу беренче чиратта безнең, значит, бөек ученый. Ул чыгышы белән, значит, тумышы белән, значит, Мамадыштан, аннары монда килеше белән ул, значит, Удмуртиядән. Анда күчкән булганнар инде. Вот. И бу безнең великий химик, безнең великий, значит, вот монда переработчик, значит, вот монда нефтехимии. Чынлап та, значит, вот инде моның эшләгән эшләре бөтенесе, значит, вот күрсәткечләре, тем более безнең бит инде специализация дип әйтсәк тә була Татарстанның нефтехимии. Шулай бит инде. Оргсинтезын кара, ТАИФын кара, кара, значит, вот анда Танексын кара, значит, вот анда Нижнекамский нефтехимын, кара, значит, вот нефтяникларын Татарстанның. Вот, менә шулай иттереп, монда бу инде, значит, вот бездә һәм менә мин әйтәсем килә, менә бу гуманитарийдан тыш бездә менә шушы нефтехимияне алып барырга кирәк була ул һәм авыл хуҗалыгын. Бу менә бу органический продукциягә хәзер Рөстәм Нургалиевич бик зур игътибар бирә. Бу безне җыйды да менә конкрет булсын өчен әйтим инде. Депутатларны башта әйтте, значит, вот һәрберегез өчәр минут отчет ясыйсыз, нәрсә эшләгәнегезгә. Бу инде без 15 депутат бит инде. Госдума депутатлары. Һәм бу башта, значит, вот үзенең кереш сүзендә әйтеп китте. Менә, значит, вот 1 сентябрьдән бөтен башлангыч мәктәпләрдә дә бушка ашауны булдырабыз. Но нәрсә ашатабыз бит диде. Нәрсә ашатабыз? Менә хикмәт нәрсәдә. Бик күп балаларның авырлыклары артык үзләренең весына караганда. Симерәләр. Бик күп балаларда аллергия ди. Дөрес әйтә ул. Миңа, значит, вот, ни әйткәне бар, менә бу, значит, Рафис Тимирханович, значит, вот, министр булгач, бераздан әйтә бу, Фатих Сәүбәт, моның хәтле авыру бала бардыр дип белмидек. Мин үземнең чыгышымда әйттем. Рөстәм Нургалиевич, менә мин, значит, вот, эшлим экологиядә, вот, Мәскәүдә, хәзер бит инде өченче созыв шушы экологиядә эшлим бит инде, экологический комитетта. Анда бердәнбер эколог мин. Аның кайсы спортсмен, кайсы анда, ни, шундый кайсы журналист безнең шулай инде. Вот. Рәхмәт миңа бит инде Татарстанның заслуженный эколог дигән исемен дә бирделәр. Мин инде аны Нурлатта вакытта да сортировка мусорын эшләгән ием. Ул безнең, значит, вот инде үткән этабы Нурлатта. Дүрт контейнер куеп, значит, вот сортировать. Бик күп акча да эшлиләр ие. Сдавайталар картонын, э, картонный бумажный комбинатка нигә? Менә бу китапта яздым мин аны, укырсыз. Полиэтилен сдавать итәдер, значит, вот тоже Чаллыга. Аннан үзебездә эшлидер, значит, вот тротуарный плитка. Ул э, полиэтилен 30%, э, 70% песок белән. Ул бик асат кына аның аппаратурасы да. Ул бишенче этаждан ыргытсалар, ватылмый да, сынмый да. Шушы полиэтилен булгач инде. В общем, шулай иттереп, значит, ул әйберләр, значит, инде безнең өчен яңалык түгел. Менә безнең өчен яңалык хәзер мин эшлим шул мәсьәләдә. Утилизация, использование отходов животноводства дибез урысчалап. Без моннан, значит, вот мөрәҗәгать иттек, безнең, значит, вот бәхеткә Татарстанда бар э, Институт органической химии имени Арбузова. Болар безгә ясап бирделәр, значит, вот болар эшләгән булганнар аны, бирделәр ясап мифастон дигән препарат. Без, значит, вот менә шушы тавык, значит, вот э, отходтан, значит, вот э, тизәген эшкәртәбез дә шушының белән. Бер ай тотабыз да, бу ширмәгә әйләнә. Теге, значит, вот үзе дә таралып бетә. Моның бөтен, значит, вот ние тегендә шикләнеп карыйлар, тегеләй микән, болай микән, фәлән микән, тегән микән, бездә бит инде э, үзең эшләү түгел, э, әзрәк ревизировать итүгә ныграк э, игътибар бирәләр. Башта керттек 50 тонна, аннан 70 тонна, аннан менә шулай итеп без моны хәзер 3 ел итеп әйтәбез. Башта, значит, без моны Яратил дигән фабрикадан Лаешта, Сапугли дигән авыл ярында яровой бодайга эшләдек, Йолдыз дигән сорт 40 центнер уңыш алдык. Вот. Хәзер, значит, вот икенче ел эшлибез уже э, Ленина Кокушкинода, Питрәчтәге кошчылык фабрикасының отходлары белән. И менә хәзер инде монда бик яхшы чыкты уҗымыбыз. 180 э, гектарда көзге бодай чәчкән идек. И э, анда әле теге тәҗрибә участоклары да ясадык, 5 гектар өчен инде шунда. Яңа сортлы бодайлар алып кайтып инде Самарадан. Обязательно уздырабыз инде известкование дибез. Известкование нәрсә бирә дигәндә, бөтен файдалы микроорганизмнар э, щелочной средада гына эшли ала, нейтральный средада гына эшли ала. Теге әче туфракта алар эшли алмый. Алар үлә. Менә шуңа күрә известкование үзе бирә. 5-8 центнер өстәмә уңыш. Бу обязательный шарт. Менә болай берендә бетердек бит инде Россия буенча. Ашлама органический продукциягә фосфор керергә ярый. Калий керергә ярый. Бу табигать. Тегесе апатит, бусы калийный соль. Бу нидән чыга инде әнә Пермьдә, Березникида. Боларны кертергә ярый, известкование, мелиорация ярый. Менә шушындый әйберләр белән эшләргә ярый. Һәм мин менә бу әйберләрне Рөстәм Нургалиевичка әйтеп күрсәттем дә, бу әйберне бик одобрил. Менә хәзер мин, значит, вот шушы программасын язып, нәрсә ашатырга ярый, яңадан тикшерәбез бит әле. Аннары ашату мәсьәләсендә минем фикерем нинди профессор буларак бу мәсьәләдә органический продукция буенча. Органический продукция буенча растениеводствода ашатырга, менә әйттек, ипи пешерергә, значит, вот безнең була бодаебыз дип. Яхшы көзге бодай. Ә менә, значит, вот дальше нәрсә ашатырга? Теге мин коры сулы аш ашатуга каршы. Лучше ботка ашатырга кирәк. Менә боткага нәрсә? Иң безнең шартларда иң яхшысы ул да булса гречка, карабодай. Без 50 ел гремить иттек Татарстан карабодай белән. Бөтен Европага, Россиягә генә түгел. Бүген карабодай чәчмиләр. Шуннан икенчесе, солы. Солы боткасы организмда чистарта дибез, значит, бик файдалы дибез. Солыга берәү дә ашлама кертми. Ул севооборотта завершающий культура. Аннан соң пар калырга тиеш. Моңа, значит, вот берәү дә, значит, вот теге э, селитра сатып алып азапланып ятмый. Вот. Солы ашаган ат, бу тоже экологически чистый була. Атның ите дә. Сыерга, значит, вот солыны пешереп бирсәң, бик күп сөт бирә. Менә сиңа, значит, вот солы, солыны күбрәк чәчәргә хәзер. Вот, аннары парга калдырырга җирендә. Шуннан соң, значит, вот безнең бар үзебездә генә үсә торган элеккедән килгән Кукмарада борай. Һәм иң кирәклесе бездә вот, бу белок, борчак. Борчакны да киметеп бетергәннәр. Менә хәзер, значит, вот миңа Рөстәм Нургалиевич белән очрашып, хат язып кереп, монда, значит, вот настоящий итеп бу программаны эшләргә кирәк. Менә балаларга мин әйткән шушы э, дүрт төрле, значит, вот нидән ботка пешерсәң, тәмле иттереп, аны, значит, вот бирсәң э, растительный май белән, сыек май үзебездә разбавить ителмәгән, пальма катыштырмаган, пальма мае дип әйтәм мин. Фатих Сәүбанович, без сезнең белән бергәләп видеоязма карап узабыз, аннан соң инде кызыклы әңгәмәне дәвам Әйе, итәбез. әйе. Яши алсам иде гомер буе Җан сөйгәнең белән серләшеп Яшәү матур, яшәү шундый матур Якыннарга сөйләшеп Яшәү матур, яшәү шундый матур Якыннарга сөйләшеп. Гомер юлын җырлап үтсәң иде, Узмасын тик юкка көнләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, Дусларыңа моңнар өләшеп. Яши алсаң иде тормышыңда Ялган ялгышларга абынмый Бәхет биреп һәм бәхетле булып Үткәннәргә бер дә карамый Бәхет биреп һәм бәхетле булып Үткәннәргә бер дә карамый Үткәннәргә бер дә карамый. Хөрмәтле тамашачылар, Яшәү яме җырның авторы Гөлнур Айзатуллова. Рәхмәт сезгә шундый матур җыр өчен. Әйе, Гөлнур ханым, чын күңелдән сезгә бик зур рәхмәт. Әлеге искитмәле матур җыр өчен. Фатих Сәүбанович, без сезнең хезмәтегезне, фән өлкәсендәге хезмәтегезне яхшы беләбез. 20-дән артык китап нәшер иткәнсез һәм шул ук вакытта тагын чираттагы соравыбыз, әлбәттә инде бу туризмга, яңа проектларга бәйле. Сөйләп китегез әле. Безнең бар бер зонабыз калган. Татар зонасы. Бу тотына, значит, безнең нидән? Питрәчтән. Питрәчтә, значит, вот Ленина Кокушкинадан. Менә без эшлибез бит инде шушы органический продукция буенча. Шуннан, значит, вот дальше китәбез Теләче. Сәгыйть дигән иптәш атлар үрчетә. Юл кырыенда гына атлары күренеп кала. Менә шушында Лениногорскийдан да башкасыннан да китерергә бер 700 ат. Так, шушында эшләргә бу атлар безнең татар атлары хәзер инде законлаштырылды, документы бар, татар атлары дигән әйбер, значит, фәндә дә, бу, значит, уже картотекада да, бөтен нидә, бөтен нәрсәдә бар. Әмма ул атлар белән йөк тә ташып булмый, алар кечкенә. Болар белән чабышып та узып булмый теге атларны. Алар андый ни түгел. Менә болар чын җылкы. Җылкы дип аталган, значит, вот теге җигелмәгән, иярдә булмаган ат, ул да булса җылкы, иткә тотканнар, җылкылар дип. Җылкыдан чыга, значит, вот йомшак итле колбаса. Казы дибез. Ул җигелгән атта казы, значит, вот тоже ни була? Каты каты була, чәйни алмыйсың. Менә бу, менә шунда ясап җибәрергә, каршысында гына промпаркы, менә шушында, значит, вот туристларга Менә бусын да күрсәтәбез, тегесен дә. Шуннан соң, значит, вот Сабада. Саба үзе бик матур, значит, вот агач шәһәр. Леспромхозда ясарга вот настоящий иттереп, значит, вот монда тоже экологически чистый продукция. Анда, значит, вот Васил, монда җитәкчесе, бу, значит, вот нинди генә чәйләр, мазарлар, анда, значит, вот урман, значит, вот теге э, дары природы дибез, значит, вот нәрсәләр, значит, вот үстермиләр болар. Менә сиңа, значит, вот шушы органический. Шуннан соң монда научный, значит, вот исследовательский центр. Монда, значит, вот бердәнбер селекционный семеноводческий центр Россиядә. Бүтән берәүдә юк. Аны мин алып кайткан идем, беренче созывта ук. Моны биргән миңа Зубков Виктор Алексеевич заманында. Ул, значит, вот первый вице-премьер. Вот, шушында, значит, вот без үстерә алабыз елга 25 миллион үсенте. 25 миллион. Һәм, значит, вот Монда наукасын алып барып була, бөтен ние бар инде. Семеноводствосына, мазарына да 8 гектар теплицасы да бар. Һәм шушында ясарга бик шәп иттереп музей истории лесного хозяйства Татарстана. Менә бездә бар, значит, элеккеге сенный порода, значит, вот хәзер дә Дубрава дигән әйберләр. Бу безнең Апас районы белән Кайбыч районында. Кайбычка тегендә монда йөреп булмый бит инде. Нарат карарга, значит, вот анда Кама буена барып, Дубрава карарга, значит, вот анда Кайбычка барып, Чыршы карарга, значит, вот монда Северный зонага килеп, значит, вот әйтик анда Сабага, Кукмарага. Менә шул бер җирдә булырга тиеш безнең, значит, бөтен тарихы мазары белән, бөтен музее белән. Менә шуннан, значит, вот чыгып китәбез урман аша гына, рядом Кукмара. Кукмарада килеп керә бу, значит, вот теге Поле чудес дигән поселокка. Бик матур итеп, значит, вот эшли беләләр алар йортларны. Шуннан соң Кукмарада савыт-саба. Вот бу теге, значит, вот берәү ул э, Приволжский федеральный округта Табадыр, Казандыр, значит, вот шуларны эшли торган фабрика. Шуннан соң Кукмарада, значит, вот мех фабрикасы үзенең тарихы белән. Кукмарада үзенең тарихы белән э, киез итек буяганы һәм башкасы. Кукмарада, значит, вот менә шушы Толба дибез, значит, вот Борай. Кукмарада, значит, вот шуннан китәбез Балтачка таба да, анда ике бик яхшы, значит, вот молочный комплекс. Теге кем әйтмешли, хәтта үземә дә ошый. Мин, минем зона ул, депутат буларак. Шуннан китәбез Балтачка, Балтачта барып төшәбез Каракүлгә. Каракүлгә салабыз гостиницалар, елгасына буа буабыз. Туристларны шушында беренче көнне Казаннан чыгып, шушында барып җитеп куна торган итәбез. Кыш көне, значит, горнолыжный, значит, вот монда не ясып була. Бу зонага бөтен кеше тегендә бара алмый бит инде. Анда тавы, мин бит шул да колхоз председателе. И шул территориядә теге ни Балтач каршысында сосна ягында утырткан агачлар мин утырттым аларны барсын да. Тау кырыенда агачлар. Икенче көнне чыгабыз Балтачка. Тегендә чәй эчкәч, вот. Бар Чепьяда халыклар дуслыгы значит музее. Анда инде хәзер экспонат өстендә экспонат, шуның кадәр күп ул, анда значит теге бабай бетсә, ул тоже бетә. Шуңа күрә ул бабай исән вакытта Тегендә калдырырга халыклар дуслыгының мари һәм, значит, вот удмурт өлешен, ә, значит, вот татар өлешен китерергә Балтачка. Балтачта, значит, вот анда бар, значит, вот э, элеккеге банк булып торган Мортаза бай йорты. Бу как раз музейга килә торган. Э, анда кемнәрдер арендовать итеп нәрсәдер сата ди бугай. Аларга икенче урын табылыр. Менә шунда настоящий ул яктагы татар экспонатларын бөтенесен шунда куярга. Вот. Дальше киттек, значит, вот Карадуганга. Карадуган, значит, вот Шушма буйлап эшкә таба бит инде. Монда Карадуганда элеккеге, значит, вот Себер тракты. Мин инде шуннан йөргән кеше шул вакытта э, безнең авылга 8 километр кала. Шушында кайтадыр идек та машина өстендә иске юл буенча и Карадуганда төшеп калып, йөгереп кайтадыр идек авылга хәтле. Шушы Карадуганнан эшкә күтәрелгәч тә Арбаш, шушы Арбаш янында Бер километр, ике э, километр ярым, ике километр тирәсе Екатерина заманында салдырылган юл сакланып калды. Россиядә бүтән бер җирдә дә юк. Я асфальтланган, я разбирать иткәннәр. Бу инде теге моннан йөрмәс булдылар бит Балтачка туры йөри башлагач, лесхозда. И бу шул көе сакланып калган. Менә сиңа бу тоже, значит, шушындый объект бик көчле. Һәм менә мин ниткән бу зонада монда үстереп була органический продукция, монда бер нефтяной скважина да юк, бер, значит, э, төтен чыгара торган, значит, вот, завод та юк, бер зур юл да юк, әле ул зур юл янында да булмый. Менә бу МСМнар бар бит инде Чаллыга бара тора. Монда 5 километр бу якта, 5 километр бу якта органический продукция үстереп булмый. Вот шуннан, значит, вот, киттек безнең авылга. Монда, значит, вот элек булган бик көчле базар. Кырыйда гына, значит, вот анда 5 километрда Марилар уже башлана, Марийский республика, алар киләләр е базарга. Менә монда ачып җибәрбез базар, монда, значит, вот рестораннар, монда, значит, вот ниләр, анда карарбыз. Вот, Аллаһ бирсә. Шуннан киттек, значит, вот Тукай Кырлайга. Тукай Кырлайга менә былтыр, значит, вот министрдан сорадым да, безнең бу теге дорожный, значит, вот транспорт, значит, вот юл буенча министрыбыз Арчаныкы бит. Вот. Моның белән сөйләштек тә, бу Апаздан, значит, вот 8 километр, значит, вот нигә Шушма башка узган ел юл салдырды. Андый юл Татарстанда бер җирдә дә юк. Теләсәләр булдыралар малай. Булдыралар. Беләсең, чит илдәге шикелле качествосы. Менә шуннан киттең, и ни Тукай Кырлай. Тукай Кырлайда ясарга шундый иттереп, Америка уровеньдә дип әйтик. Мировой. Йөрисе юк. Анда Биби Мәмдүдә апа дип, значит, анда Тукайның әнисен эзләп әллә кайдагы Балтач авылында да, әй бит, теге Мари кырыендагы Субаш кырыенда таба ул әллә кая шунда, Көшкәт башларын теге ягында пусть сосналар. Вот. Йөрисе юк, значит, вот, Чили дип тә, Кушлавыч дип тә, мин бу сүздән курыкмыйм. Нигә диген? Чөнки татар авылыннан бер вакытта да әби бабай да ятим, ятим бала да артмаган. Авылдан чыгармаганнар. Ә болар базарга сатарга малайны алып барганнар. Авыллыкка бирергә дип. Авылдан арткан. Шулай булгач, нәрсә анда йөрергә ди яңадан? Теге Риман хыялланып йөри дип. Корреспондент бар безнең Риман дигән. Әйе. Сөйләп йөри, значит, аның бабасы нидән булган ди. Э, Пермьнән ди. Мин аның туганы дип әле яңадан. О! Аптырарсың. Эшләргә шундый иттереп, Кырлайны шакката торган булсын. Сәгъди абый йорты менә мондый нараттан пятистенный итеп салырга. Берәү дә әйтмәячәк мондый өй булмаган ул заманда ди. А тут җитте Тукайны һаман да чехотчик, мескен, хәерче итеп күрсәтергә. Сәгъди абзый хәлле булган. Ул хәзер булса, значит, вот андый йортлар әллә инде салган булыр иде. Вот. И ишек алдына бастырып куярга, значит, вот гордый, значит, вот э, Сәгъди бабайны һәм янында, значит, матур малайны. Менә мин э, шушы әйбер турында хыялланам. Хәзер шуннан киттек Арчага. Арчада әнә педучилищены әйттем. Шуннан соң Арчада чүәк белән, значит, вот читекне чиккән. Менә бар бит инде, значит, вот теге э, дөнья ах итәдер бит инде. Бөтен артистларга да, ниләргә дә, шул әбиләргә дә чиккән читекләр, значит, вот чүәкләр, ниләр, аяк киемнәре, значит, вот моны торгызырга милли юл. Шуннан киттек, значит, вот Олы Мәңгәргә. Олы Мәңгәрдә, значит, вот инде анда әле элеккеге теге бай йортларда торадыр ие. Аннан соң Әтнәгә, Әтнә тоже, значит, кешегә күрсәтә торган чын татар. Вот, шуннан Әтнәдән соң, значит, вот анда ике бик көчле, значит, вот авыл бар. Вот, яхшы колхозлар, элек Ленин колхозлары юл. Вот. И менә шулай иттереп, значит, вот шушындый маршрут, менә монда безнең фән буенча органический продукция җитештереп була. Һәм Мин моны атыйм эко-татар дип бу проектны. Менә монда саф татарлар. Саф. Миңа бик күп чыгалар. Бу сүздән туры телевизорда караучылар белергә тиеш. Монда минем генә гаеп түгел бу. Әйтәләр. Мәңгелек бәхетсезлек китергән Свияжский островын ясадылар. Ә ник кырыена мәчет куймадылар ди. Так, безнеке түгел ул диләр, урысныкы диләр. Шуннан Раиф монастырыннан ни файда сиңа диләр. Шуннан менә Болгар, Болгар дип әйткән идегез. Күрдегезме диләр. Өч кеше килделәр дә без дип әйттеләр, бетте китте. Бу икона Казанской Божьей Матери. Менә беренче мәртәбә пусть звучит бу әйбер эфирда. Ул православиенеке түгел, тәңгерчелекнеке ул. Тәңгерчелек заманында салынган чиркәү булган ул. Тәңгер знагы. Мин ясаган түгел. Менә бу җир астыннан чыккан әйбер. Иратлар маңгайларына ясаганда менә шундый, значит, вот, э, ни? Хач һәм круг калганнар. Нәрсә аңлата? Өстә аңлата күкне, аста аңлата җирне, уң канаты аңлата э, суны, сул канаты аңлата утны. Менә Күк белән җир арасында, ут белән су арасында яшәгән кеше дип, значит, вот шушы мөхиттә яшәгән дип менә шулай итеп ясаганнар маңгайга. Менә бу, значит, вот э, безнең бу тоже Алтайда казылган чыккан әйбер бу. Болар безнеке. Мә үзеңә бүләк итәм. Рәхмәт. Э, теге уйладым, уйладым, уйладым да. Халык шулай итеп критиковать иткәч, син татар бит дип, син депутат бит дип, синең сүзең үтә бит дип, менә шулай дип хатлар язалар миңа депутат буларак. Мин шуңа күрә менә бу маршрутны язып кердем Рөстәм Нургалиевичка. И бу моны бик әйбәтләп одобрил, подписал. Бу маршрутның була, значит, вот җитәкче кураторы э, кемгә языйк диде дә, мин әйтәм, языйк Марат Готовичка. Ул хәзер, значит, вот министр түгел, аның, значит, вот эше аның кадәр үк тыгыз түгел. Бу әйберне бердән ул хәзер оештыра ала. Икенчедән, культура искусство өлкәсендә дә бик, значит, белгечле, белемле кеше. Ә главное, ул якны, значит, аннан да лучше белүче кеше юк дидем. Менә бу, значит, монда органический продукция үстерергә дә, монда музейларына да, монда гореф-гадәтенә дә, башкасына да, тегесенә, урман хуҗалыгына да, авыл хуҗалыгына да, бөтенесенә. Шуннан Рөстәм Нургалиевич моны язды. Вот, Ахметову. Шуннан язды тагы кемгә? Министр Җаббарову. Шуннан тагы кемгә? Министр лесного хозяйства Кузюрову. Шуннан тагы кемгә? Министр, значит, культура Аюповой. Дальше, значит, председателю комитета Сергею Иванову. Туризм буенча. Менә шулай иттереп шушы хат тегеләрдә бөтенесендә дә бар. Бер автобуска утырып, без шушында бөтенесен карап чыгарбыз дигән идек. И тегеләргә, значит, менә сез үзегез нәрсә телисез, шушыны булдырырга, тегендәге урындагы җитәкчеләргә дә, авылдагыларга да, башкасына да, башкасына да, башкасына. Бу мәңгелек бердән-бер генә тарихта, татар тарихында була шушындый, значит, татар зонасы һәм татар монда күрсәтеп була торган, значит, шушы туризмы. Һәм продукция җитештерергә. Нурлатта, Аксубайда, значит, анда, кем әйтмешли, Чирмешәндә, значит, Новошишмәдә экологически чиста продукция үстерә алмыйсың. Без бу өлештә туктап торыйк, тамашачылар белән бергәләп видеоязма карап узабыз, ә аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. сорау бирәләр бит инде. Депутат булгач, значит, монда значит, үзебез дә борчылабыз дөресен генә әйткән вакытта инде. Бу э, теге әйтәләр, э, нишләп анда, значит, вот Шаһгали төзеткән икән, э, бу э, Сверский утравын дип инде. Сверский утравын, значит, төзеткәндә уже ул җирләр Волганың уртасыннан бүленеп, алар Мәскәү җирләре булып киткән булганнар. Аны безнең Симбикә туташыбыз, ханбикәбез кул куеп биргән инде. Вот Мәскәү җирләре ул, шуңа күрә и ул як анда менә ул турыда, значит, вот китап язарга уйлыйм. Татар телендә теге менә урыслар көлмәслек итеп дип әйтәсем килә инде. Зөләйха күзләр ача дигәннән бит инде бөтен дөнья урысы көлә. Татарлар сезгә шул кирәк дип. Аны бит инде Газиз Хакинның да Зөләйхасын театрлаштырганнар ич. Киносы. Ул вакытта да әйткәннәр, вам так и надо дип. Мамадышта, ә Нурлатта карап утырам, артта утыра марҗалар. Вам так и надо диләр. Чаплашкын диләр. Менә теге хәтерлисезме Газиз Хакин? Менә бусында тоже. Шуңа күрә мин аны татарча язарга дип торам. Татарлар белсеннәр нәрсә икәнен. Фатих Чобанович, сезнең менә шу кызган эш вакытыннан тыш ниндидер хоббиларыгыз, яраткан шөгыльләрегез, үзегез генә калып, тыныч кына теге ял итә торган мизгелләрегез бармы гомумән? Бар. Мин, значит, вот гел э, ни укыйм. Менә шуннан, значит, вот үземә тәм табам. Аннан бераз ял итәм дә тагын укыйм. Э, менә э, әле ике кечкенә малаем бар, беренче класста. Болар инде урысча укыйлар бит монда. Кичә сорыйлар, Тукай китабы кирәк диләр. Мин инде Габделбәр Ризвановка шалтыраттым да, бу китереп тә бирде Тукай китабын. Татарчасын да, урысчасын да. Тукай китабы диләр балалар. Менә ул кызыксынгач тоже әйбәт бит инде. Шуннан үзем дә кызыгып әзрәк карап алдым инде. Аннан соң э, менә бу безнең тарихны бит инде ялган тарих. Менә монда ул әйберләр бар. Менә бу э, безнең Тартарий и татары дигән китапта. Менә монда бар, значит, вот русский царь Батый дигән. Вот, менә бүлек русский царь Батый. Татарлар Батыйны хан дигәннәр, ә значит, вот руслар царь дигәннәр. Беренче царь дигән сүз Батыйга кагыла. Руслар царь дигәннәр. Чөнки ул вакытта 300 кенәзлек булган. Бу шушыларны берләштергән. Шуннан соң Россия территориясен Батый шулай итеп берләштергән. Ә конституционный закон нигезендә боларны берләштереп оформить иткән тагын да бер татар Иван Грозный берләштергән Казан ханлыгында, берләштергән, значит, әйтик анда Астрахань ханлыгында, берләштергән, значит, башкаларын да, менә шулай иттереп монда Новгородны да, значит, Мәскәүгә таба борып куйган Западтан. Менә ансы Иван Грозный тоже теге э, Иван Грозный теге урыс дип күз алдына китерәләр, ул чеп-чи, значит, татар керәшен. Һәм старовер керәшен. Бүгенге, значит, троеперсте түгел. Менә троеперсте белән, значит, вот двоеперстенең аермасы главное кайда? Главное, значит, вот Э, двоеперстиедә теге настоящий Сергей Радонежский урыс значит вот ниендә э, динендә дип әйтик инде Сергей Радонежский оештырган мең елдан артыграк ә аның бит әле ул э, бу теге бүгенге греко-еврейский Кирилл значит вот ние ул 1685 елдан гына бара тегесе 1100-дән бара Сергей Радонежский Вот Иван Грозныйлар, значит, вот алар булганнар шушы, значит, вот старовер. Староверда работай богатым будешь дигән әйбер. Ә, значит, вот троеперстиедә сиди, жди, гуляй. Вот совершится чудо. Менә бөтен ил белән көтеп утырабыз чудо. Иван Дурак әкияте кебек. Әйе. Менә хәзер мин шуңа күрә әйтәм бит. Тыңламыйлар гына. Урыс пока староверга күчми Россиядә, бездә тәртип булмаячак. Потому что тегендә гуляй. Мин, значит, 50 генә поп белән, значит, вот хезмәт иттем. Таныштым, чиркәү дә салдырдым Нурлатта. Әйтәм, соң бер проповедеңдә әйт инде хет эчмәгез, эшләгез дип әйтеп. Әйтми. Исерек белән җиңел команду итәргә. Хәерче белән җиңел. Хәерчегә билен бөгәргә җайлы. Менә нәрсәгә ул чиркәү. Ә Иван Грозный аңа каршы булган. Шуннан соң килгән яңадан керәшен. Так. Борис Годунов. Борис Годунов тоже каршы. Шушыларны э, ниткәннән соң Романовлар килгәч, тотынганнар, аннары, значит, инде реформа э, нитәргә, куарга, значит, ниләрне, староверларны. Мин әгәр дә белгән булсам башта укып, Боларның правилаларын, староверларның. Тәмәке тартмаган булыр. Анда бик асат кына, значит, вот атучы әйткәннәр. Әйткәннәр тарта башлаган кешегә. Бог тебя одарил здоровьем, а ты его разрушаешь через алкоголь или через табак. Ты же идешь против Бога. Ты же безбожник. А Бога все боятся. Күрдеңме ничек тәрбия? Арак эчәләр, ярты стаканнар арак, ары эчмиләр, бүтән кабатламыйлар. Эшлә бай булырсың, и все. Ә тегендә жди чудо. Менә тотып утырган күкәең кызара да китә. Менә тегеннән бер нәрсәсез, әй бит, килә дә чыга ут. Һаман да алдыйлар. Каян чыксын инде фосфорсыз? Аны ач кеше дә бит әле кереп ала торганның, значит, Иерусалимда мөселманда. И шушы самолет, аерым самолет белән кайткан булып, монда кешене дури итәләр. Әкият. Тамашачыларга нинди теләкләр җиткерер идегез? Теләкләребез, значит, инде безнең халкыбыз бик яхшы эшли. Бу бит инде татар телендә булгач, моны беренче чиратта татарлар карый инде. Бик яхшы эшли, әмма менә әйтәсем килә, дәүләт тарафыннан безнең ул халыкка, үзебезнең халыкка, татарына да, русына да, башкасына да дәүләт тарафыннан игътибарыбыз җитеп бетми. Иң беренче хезмәт хакы мәсьәләсендә. Икенчесе пенсияләр мәсьәләсендә. Мин ул пенсияләрнең возрастын аны үзгәртербез әле дим. Аны ниндидер ни кертербез. Ул теге булган шундый очрак. Бит инде икенче көнне берите суверенитет, сколько проглотите дигәндә Ельцин. Элекке көнне мин дә кунакта бит. Мамадышта Минтимер Шәрипович белән. Хәзер болар килеп төште. Минтимер Шәрипович миңа шалтырата. Менә ди, значит, последняя точка ди, башта барабыз Әлмәткә, аннары Нижнекамага вертолет белән, аннары сиңа килеп төшәбез ди ул. Бу өч мәртәбә әйтә. Соңгы точка, соңгы точка ди. Бу инде әйбәтләп әзерләнергә дигән сүз. Хәзер мин, значит, уйладым, уйладым да, Казанга таба юл буенда татар авылы бик яхшы, значит, вот тегендә дворец культурасы да яңа, кибетләре дә өчәү, площади да бик матур, шушындый. Вот. Ни юлдан, значит, анда бер километрда калды всего. Шушында алып керергә булдым бит инде татар бөтен күрсәтергә. Хәзер алар Мамадышка килеп төштеләр дә, шуннан теге ниле Чирәмле аэропортта инде бу. Теге ашламалар, мазалар сибә тора шундый гына, анда самолет йөрмәгән бит. И шунда без каршы алдык та, бердән-бер, значит, районда Зверь совхозда бар и Тойота дигән микроавтобус. Ул вакытта әле теге чит ил машиналары да юк бит. Шушыла, значит, вот, утырып, хәзер Минтимер Шәрипович мин ди ардым ди, артка барды да утырды. Борис Николаевич, менә Фатых Сабаевич во всем компетентен, давай мы с ним беседовать дилем. Хәзер без алга утырдык та икәү рядом. Шуннан мин монга, значит, вот, инде ничек ди инде бу? Мин монга инде ни? Үземнең эчне бушатырга булдым әзрәк, нәрсә дип әйтер икән дип. Әйтәм, менә Борис Николаевич, ике ел уңыш булмады. Ел уңыш әйбәт. Хәзер мин әйтәм, өч еллык ипи сорап йөрмим. Хәзер ди, бер елда да өч еллык алгач, ди, аннары какой сиңа резон ди, ипи үстереп ятырга ди. Ну-ка, Михаил, записывай, ди, что это такое? И действительно, вообще ипи алмадылар миңа шуннан соң. Онытмаганнар, моны язганнар. Хәзер икенчесе. Я әйтәм, значит, вот Борис Николаевич, я виноват перед вами. А в чем заключается вина? Вот перед тем, значит, вот сезнең бар постановление о несовмещении государственной и партийной власти. А, ну и что ты? Меня там, меня, недавно меня там по новой избрали, я меня там председатель районного совета, меня избрали, я мадам, меня там первым секретарем. Ди. Ну и что ты? Раз народ доверил ди бу. Ул вакытта бит инде КПСС. Народ доверил ди. А мин әйтәм, знаю, ваше, так, указание дим инде, бу председатель Верховного Совета, не ул вакытта әле президент түгел, России. Ну и что дип әйтә? А что подпись, значит, Ельцина догма, что ли? Другой подпишем, ди. Можно поменять. И шуңа күрә әйтәсем килә, менә бу, значит, мине, пенсияләрне, значит, ул догма түгел. Үзгәртербез. Льготный, значит, категорияләр кертербез, башкасы, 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 болай итеп, теге кырт кисеп, бөтен кешегә дә 65, тегесенә, значит, хатын-кызларга 60 дигән әйберне булдырырга түгел инде аны. Ул дөрес үк дип санамыйм мин моны, дөрес әйтәм. Әле без аңа өлгермәдек. Без аңа өлгермәдек, значит, вот сәламәтлегебез буенча да, без аңа өлгермәдек, значит, вот э, ул яшькә җиткәндәге хезмәт хакыбыз буенча да. Вот, шуңа күрә менә ул мәсьәләләр турында значит, вот уйлыйм бит инде. Ә шуннан бу болай диде. Мин Татарстанда иң беренче белгән кеше булдым. Э, молодой человек, я вам посоветую, диде бу, оставаться э, государственной власти, диде, не партийной. Скоро будет многопартийность, диде. Шуннан ел ярымнан соң партияне яптылар. Менә ул шул вакытта мин әйтеп киткән инде. Шундый әйбер булган. Вот шулай иттереп, монда, значит, вот бу теге үзгәрмәс дигән әйбер юк. Мин инде тегендә депутат булып, значит, вот теге эшли голосовать иткән булсам да, монда үзгәрешләр булырга кирәк дип саныйм инде. Һәм аннан соң, значит, вот шушындый бай илдә авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләргә дә бит инде үзегез беләсез. Менә Верхний Усон районы бит инде монда ул шәһәр дип санарга кирәк. Зеленодольский районы монда шәһәр дип санарга кирәк. Шушында сыер савучы 5000 зарплата алсын. Нәрсә инде? Авылда 280 йортлы Кульбаева Мураса дигән знаменитый, значит, вот авылда, Норлатта бер техника булмасын, бер баш терлек булмасын. Элекке комбайн колхозында өч әмзә һәм бер Чурабатыр дигән авылда дүрт мәктәпкә башлангыч бер укучы булмасын. Бер класска да. 8 еллык ике мәктәпкә бер мәктәп беткән. Бу бит рәхәт тормыштан түгел инде. Читтән шикәр кертәләр дә, Нурлатның шикәр заводын яптылар. Кеше чыга инде, мөрәҗәгать итә. Монда тынычлап утыра. Ә мин тыгылыр идем. Ул хәзер минем зона түгел, депутатство буенча. Теге партийный список буенча барадыр юл. Ә мин монда бит инде хәзер менә минем э, участогым, э, менә минем кабул итү бүлмәсе, профессор бүлмәсе дә, депутат бүлмәсе дә шушы. Шушында киләләр, бу бит инде Приволжский район миндә, Вахитовский район миндә инде. Аннан соң, значит, вот Лаеш, Ярыклы Слобода, э, шуннан соң, значит, вот Мамадыш һәм Елабуга, Кукмара, Саба, Балтач. Җиде район миндә. Менә 500 мең минем сайлаучы шәһәр белән бергә. Шулай иттереп, монда значит, эшләсәң җитә. Һәм кызыклы да инде ул рәтен башында белгәч. Аннан соң, значит, рәхмәт, хөрмәт тә итәләр. Шуңа күрә Фатих Сабанович, кызыклы фикерләр булды. Рәхмәт. Чыннан да бик кызыклы, эчтәлекле, бер курку белмәс сүзләр. Бик матур сүзләр булды. Курку ди дөреслек бит инде ул. Бүгенге көндә кызганычка каршы Фатих Сабанович бөтен кеше дә э, болай ачылып һәм үзенең фикерен белдерә алмый шул. Рәхмәт. Е, үзегезгә рәхмәт, шундый значит, ышаныч белдергән өчен. Киләсе очрашуларга кадәр Фатих Әйе, мин, мин сез кайчан ничек әйтәсез, мин шунда очрашырга әзер. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Без сезне киләсе атнага 21:00-да Гонг ТВ каналында Данлы Майдан тапшыруында көтеп калабыз. Сау булыгыз.